Бала ул язмыш бүләк иткән иң зур бүләк. Ул бәхет һәм мәхәббәт. Сабыйың белән бергә бала чактагы күк әкиятләргә ышана башлау. Бәхет төшенчәсен һәркем үзенчә аңлый. Кем өчендер ул лидер булу, кем өчендер эш, кем өчендер байлык. Миңа калса, бәхет ул күпкә зуррак төшенчә. Балада әтисенеке кебек күзләр, әнисенеке кебек елмаюны тыю нинди зур шатлык. Йөрәк астында аның тибуын сизү. Беренче тапкыр әйтелгән әни һәм иңендә сине кысып кочаклаучы кулларны тыюны бернинди акча да, карьера да алыштыра алмый. Әти-әни булу бәхетеннән берәүне дә мәхрүм итә күрмә, Ходаем.